الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وفضل جمعة على سائر الأيام كما جاء في الأحبار أن جمعة حج المساكن والسيد الأيام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام، وأشهد أن محمد عبده ورسوله السيد الآلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه برارة الكرام، خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، الحمد لله، الحمد رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alemlerinin Rabbisi terbiyesi ve Allahu Subhanahu ve Hak Teala etken bir senalarımız ve maqtovlari bo'lsaydi, haqiqatda Alloh subhanahu va taolo bizlarni yerdan yaratdi ham yerga qaytaracak. Аңа гыйбадәт кылабыз, ана гына олуглыйбыз, аннан гына барча кирәкләребезне, барча хаҗәтләребезне сорыйбыз. Инде мәгълүм ки, Алла әгәр дә Аллаһ субхана ва хак тәгалә әгәр дә үзенең бер бәндәсен шушы хак юлга, ислам диненә китерсә, бастырса, аны аннан һич кем чыгара алмаячак. Һәм шулай Аллаһ субхана ва тәгалә әгәр дә үзенең бер бәндәсен шушы хак юлыннан, ислам диненнән тайпылдырса, аңа һич ярдәмче булмаячак. Һәм инде шәһадәт, шуңа күрә дә шәһадәт китереп әйтәбез: Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ. Аллаһтан башка илаһ юк. Әй, хакыйкатьтә Аллаһ Субхана ва Хак Тәгалә безләрне үзләренең Коръәне белән мушарраф кылучы һәм инде үзенең пәйгамбәре Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм аша исламга китерүче, яхшылыкка өндәүче, яманлыктан тыючы бер һәм мәңгелек дибез. Вә әшһәдү әннә Мөхәммәд абдуһу ва расулуһ. Әй, Мөхәммәд пәйгамбәребез Аллаһының колы, бәндәләрнең иң күркәме, иң гаделе, иң олугы. Һәм инде үзенә тапшырылган эшне җиренә җиткермичә дөнья йөзеннән китмәүче. Һәм инде Аллаһу Субхана ва Хак Тәгаләнең сүзе булган Коръәни Кәримне һәм инде үзенең сөннәтен безләргә мирас һәм әманәт итеп калдыручы пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә дә йөрәкләребезнең иң түренә чыккан салават шәрифәләр булса иде, газиз кардәшләрем. Җомгаларыбыз мөбарәк булсын. Әлхәмдүлилләһ. Аллаһу Субхана Тәгалә Инде ил-көннәребезгә иминлек, бәрәкәт, тынычлык бирсә иде. Инде, әлхәмдүлилләһ, Алла, газиз кардәшләрем, бүген инде без бер шундый зур гына мәсьәләгә туктап үтәрбез. Әлхәмдүлилләһ, бу инде Аллаһ эшенә кысылмау яки Аллаһ эшенә кысылу. Ул ширккә китерергә мөмкин, гамәлләребезне югалтырга мөмкинбез. Һәм инде бу турыда берничә хәдис сезләргә китереп үтербез, иншаллаһ. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, Дөреслектә, ди, Аллаһ Тәгалә сезләргә, диде, фарыз гамәлләрне йөкләгән. Аларга салкын карамагыз. Чикләр билгеләнгән, ул чикләрне үтмәгез, ди. Әй, мәгълүм, Аллаһ Тәгалә өстебезгә йөкләде, һәм инде, әлбәттә, аларга салкын карарга ярамый, җәмәгать. Һәм инде Аллаһ Тәгалә тарафыннан чикләр билгеләнгән, һәм ул чикләрне үтмәгез, диде. Һәм икенче бер хәдистә, бусы тагын да аңлаешырсын өчен, икенче бер хәдисне китерәбез. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм инде Әбу Һурайра радияллаһу анһүннән риваять ителгән хәдистә, Әйе, шушы бер кыйссада, иншаАллаһ, безләргә моны белгертә. Әйе, Бәни Исраил угълары арасында ике кеше бар иде, ике кардәш бар иде. Әйе, аларның берсе инде дөньялыкта яшәгәндә инде гөнаһ кылып яши торган, Әйе, гөнаһка батып яши торган бәндә булса, икенчесе инде диндар кеше, Аллаһ Тәгалә юлында гыйбадәт кылып яшәүче кеше. Һәм инде, әлбәттә инде, шушы дин юлында булган кеше үзенең шушы инде гөнаһ кылып яши торган кардәшен һәрвакытта да вәгазьләп, нәсыйхәтләп тора иде. Һәрвакытта вәгазьләп, нәсыйхәтләп тора иде. Һәм инде Шушылай бер көнне инде шушы дин юлында йөргән кеше үзенең шушы гөнаһ кылып яшәгән кардәшенең инде бер гөнаһ гамәлдә икәнен күргәннән соң, аны аның янына килеп, аны инде нәсыйхәт кыла башлады, вәгазьли башлады. Һәм инде шушы гөнаһлы юлда йөргән кардәше аңа аннан соң шушындый сүзләр әйтте. Мин инде, мине, диде, Раббым белән гөнаһым арасында калдыр. Карагыз, җәмәгать, тыңлап торыгыз. Мине, диде, гөнаһым һәм Раббым арасында калдыр. Минем гөнаһымны һәм Раббым арасында калдыр, диде. Безнең арага кермә, диде. Син бит минем артымнан, минем өстемнән күзәтүче итеп җибәрелмәгәнсеңдер, диде. Һәм инде аның, әлбәттә, шушы вәгазен кабул итмәде. Ә инде шушы сүзләрне ишеткәннән соң, шушы дин юлында булган кардәше аңа тыңлагыз, нинди сүзләр әйтте. Ул әйтте, Аллаһ белән ант итәм, Аллаһ белән ант итәм, Аллаһ Тәгалә синең гөнаһларың гафу итмәячәк. Сүзләрен тыңлагыз. Аллаһ белән ант итәм, Аллаһ Тәгалә синең гөнаһларың гафу итмәячәк. Һәм сине җәннәт белән бүләкләмәячәк. Җәннәткә кермәячәксең. Субханалла, җәмәгать. Әлхәмдүлилләһ. Бу турыда инде менә бу урында ул үзен Аллаһ Тәгалә белән бер дәрәҗәгә куйды. Аңладыгызмы? Яки Аллаһ Тәгалә генә гафу итүче, Аллаһ Тәгалә җәннәткә, җәннәһәннәмгә кертүче. Яки ул алдан билгеләде, синең Аллаһ Тәгалә гөнаһың, гөнаһларың кичермәячәк, гафу итмәячәк һәм җәннәт, җәннәтне дә бирмәячәк дип. Әстәгъфируллаһ, бу җәмәгать бик зур бер гөнаһ, бу ширеккә китерә торган әйбер. Шуңа күрә без беребез дә белмибез. Бер-беребез дә, беребез дә белмибез, нинди гамәлебез белән, нәрсә белән җәннәткә кергәнне, Аллаһ Тәгалә кертәме, юкмы икәнне. Һәм беркемгә дә әйтә дә алмыйбыз. Синең бу гамәлең өчен Аллаһ Тәгалә сине кертми дип. Аллаһ теләсә, әйе, дөнья кадәр гөнаһлары булса да, Аллаһ Тәгалә гафу итеп, аны җәннәткә кертергә мөмкин. Кеше гомере буе гыйбадәт кылып йөреп тә, соңгы гамәле белән бер кыек адым ясап, җәһәннәмгә китәргә мөмкин. Яки Аллаһ Тәгалә кулында Аллаһының рәхмәте белән керәбез һәрберебез дә җәннәткә. Аллаһының рәхмәте булмаса, гамәлләрең белән дә керә алмаска мөмкин. Шуңа күрә без беркемгә дә әйтә алмыйбыз, сине Аллаһ Тәгалә гафу итми һәм башкасы һәм башка да дип. Һәм инде беркемгә дә әйтә алмыйбыз беркайчан да син кяфер дип. Әйе, бар шундый вакытлар, әйе, гамәл, гыйбадәт кылып йөргән кешегә, намазлар укып, уразалар тотып йөргән кешегә, үзенең кырыенда намаз укыган кешегә кайберәүләребез туп-турыдан син кяфер дип әйтәләр. Ни өчен? Чөнки син минем шикелле гыйбадәт кылмыйсың. Ә без беләбез сезнең белән ла илаһ иллаллаһ Мөхәммәд расуллаһ дип әйткән кеше мөселман. Ул иман китерде. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә кертүче җәмәгать. Аллаһ Тәгалә гафу итүче. Һәм инде менә бу хәлләрдә дә, әлбәттә дә инде җәмәгать безнең арабызда да андый кешеләр күренә, килеп чыга. Бу инде үзләре дингә килгәннән соң, дингә килгәннәр соң башка кешеләргә кимсетеп карый башлыйлар. Тәкәбберләнеп карый башлыйлар. Менә бу гамәлдән китергә кирәк, җәмәгать. Үзләре дингә килгәннән соң, Аллаһ юлына басканнан соң, намаз укый башлаганнан соң һәм башка гамәлләрне кыла башлаганнан соң, башкаларга бүтән төрле карый башлыйлар. Кимсетеп карый башлыйлар. Янәсе син анда ни, җәһәннәм калдыгы, җәһәннәм кисәге. Әй, аңа чытык сарай белән карыйлар, ачуланып карыйлар һәм башкасы. Һәм тәкәбберләнү. Менә бу гамәлләрдә, җәмәгать, тәкәбберләнү ята. Синең Аллаһ Тәгалә юлына килүең, килмәвең ай, бернинди дә дәрәҗә бирми сиңа башкалар алдында. Бу, әлбәттә, ялгышу, хаталану, җәмәгать. Әгәр дә инде менә шушындый кешеләр Аллаһ юлында йөргән кешеләр, гөнаһлы кешеләргә кимсетеп карасалар, үзләрен алардан күп өстен итеп күрсәләр, күрсәләр һәм инде үзләрен инде җәннәттә дип хис итсәләр, кылган гамәлләре белән, алар, әлбәттә, ялгышучылар, җәмәгать. Алар, әлбәттә, ялгышучылар. Нәсыйхәт кылганда да, чакырганда да, әйе, кешеләрне хәтта гөнаһ кылып торганда да матур сүз белән эшләргә кирәк. Аңламасалар да, кабул итмәсәләр дә, без барыбер дә матур сүзебез белән, яхшы сүзебез белән, хикмәтебез белән аларга эндәшергә тиешбездер. Һәм инде исламның өстенлеген шуның белән күрсәтергә тиешбез. Исламның нинди хәерле дин һәм хикмәтле дин икәнен шуның белән күрсәтергә тиешбездер. Яки беркем алдында да без ишекне яба алмыйбыз. Ябарга һәм җәһәннәм ишекләрен ачарга беребезнең дә хакыбыз юк. Һәм ул сүзне әйтә дә алмыйбыз. Һәм шундый сүзләр әйтергән сакланыгыз, җәмәгать. Бигрәк тә менә сине Аллаһ Тәгалә гафу итми, әйтмәячәк, җәннәткә дә кертмәячәк, яки кешеләрнең кылган ниндидер бер кечкенә генә бер гамәлләресен кешеләргә кяфер дип әйтергә. Әгәр дә берсе әйтте икән, икенең берсе барыбер дә шул булачак, диде Пәйгамбәр салләһу Бер кеше икенчесенә әйтте икән, кяфер дип, бер мөселман икенчесенә, аның берсе шулай булаячак. Кяфер булаячак. Шуңа күрә бу сүзне әйтердән куркырга кирәк. Кяфер дип әйтеп, әгәр дә ул дөрес килмәде икән, сиңа ул үзеңә күчә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм шулай дип әйтте. Инде бүгенге көндә дингә чакыруда фәкать без өч кенә корал кулланырга тиешбездер. Аның берсе сөйкемле ачык йөз. Иң беренчесе шул. Аннан соң икенче үрнәк, әдәп, әхлак. Үрнәк булу бөтен яктан да. Сиңа караганнан соң, синең йөзеңә караганнан соң, синең өстеңә, битеңә, гамәлләреңә караганнан соң, кеше сиңа ах дип әйтерлек булсын, үрнәк булсын. Киемең дә, йөзең дә, барысы да. Гамәлең дә, әдәбең дә, әхлагың да. Менә бу үрнәк булу. Һәм инде өченчесе ул майлы, татлы, тәмле сүзең, хикмәтең. Әйе, ул һәрбер кеше күңеленә синең әйткән сүзең бал шикелле, май шикелле ятырга тиеш. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә дә әйтә бит, Аллаһ юлына Удгу иля сәбил бил хикмәти вәл мәүгыйзати хәсәнә. Аллаһ юлына яхшы сүзегез белән, хикмәтегез белән чакырыгыз, ди. Бер кеше дә бәреп әйтмә, хикмәт белән чакырыгыз, яхшы сүзегез, яхшы вәгазегез белән аларга эндәшегез, мөрәҗәгать итегез, вәгазьләгез, ди. Менә шушы хикмәт дигән әйбер кайвакытта җитми. Ә хикмәт бөтен кешедә юк ул, җәмәгать. Әйе, гыйлем алып та әле хикмәтне туплап булмый. Әйе, бар кешеләр, гыйлемнәре бар, әмма хикмәтләре бөтенләй юк. Әйе, белгән вәгазьләрен дә матур итеп сөйли белмиләр, кешеләргә бирә алмыйлар. Шуңа күрә аның өстендә эшләргә кирәк, әлбәттә. Әлбәттә инде, иң беренче үзебезнең әхлагыбызны торгызырга, әдәбебезне торгызырга. Әйе, үзебезнең өстебезгә карарга, йөзебезгә карарга, әзрәк көзгедән килеп карый торган булыгыз үзегезне. Без көзгегә карарга яратабыз, шулай бит? Киемне генә түгел, нине генә түгел, әзрәк йөзегезгә карагыз бәләкәй генә. Нинди чаткылар күрәсез анда? Бармы мөселман чаткылары? Ачыкмы йөзегез? Мөлаеммы? Кеше синең йөзеңә карагач, сине яратырмы? Әллә синнән читкә китәрме? Аллаһ Тәгалә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, читләштермәдек үзегездән, ди, үзегезгә тартып тора торган булыгыз. Әгәр дә сезнең гамәлләрегезне күреп, әйе, сезнең йөзләрегезне күреп, әйе, кеше исламга бәя бирә башлый икән, ул вакытта сез кешеләрне диннән биздергән булачаксыз, җәмәгать. Һәрберебезгә дә шулай. Бу миңа да кагыла, бу сезгә дә кагыла. Шуңа күрә һәрбер әйберебезгә карарга кирәк. Мин бит әйткәнем бар һәрвакытта да, мөселман ул башкалар арасында бер күркәм миң шикелле. Әйе, әгәр дә кешенең битендә берәр миң булса, әйе, иң беренче кешенең күзе кая төшә? Шуңа төшә, шулай бит? Шуның шикелле мөселман кешесе дә башкалар арасында шушы миң шикелле аерылып торырга тиеш, күренеп торырга тиеш. Һәм инде күренеп тора ул теге усал, усал йөзе белән, сүзе белән түгел, ә үзенең мөлаем йөзе белән һәм майлы, татлы теле белән. Үзенең хикмәте белән. Шуңа күрә дә инде, җәмәгать, бер көнне Аллаһ Тәгалә алдына баргач, безгә дә әйтмәсеннәр, Әй, ник минем белән, Аллаһ Тәгалә әйтмәсен безләргә, ник минем белән бәндә арасына кердең дип. Әйе, фәлән кешенең гөнаһы гафу ителмәячәген һәм җәннәткә кермәячәген каян белдең дип әйтсә, нәрсә дип җавап бирерсең? Без бит Аллаһының эшенә кысылган булабыз. Аллаһының эшенә кергән булабыз. Аллаһ Тәгалә гафу итүче. Аллаһ Тәгалә кертүче, Аллаһ Тәгалә чыгаручы, Аллаһ Тәгалә кабул итүче, Аллаһ Тәгалә кабул итмәүче. Без Аллаһтан сораучы гына. Шуңа күрә беркемгә дә андый сүзләрне әйтә дә алмыйбыз, әйтергә тиешбез дә түгел, җәмәгать. Ә инде мөселманда шундый бер хис булырга тиеш, ул бөтен кеше өчен дә кайгыра белергә тиеш. Әйе, бөтен кешенең дә җәннәтне итү хисе булырга тиеш. Менә шул вакытта син чын мөселман буласың, диде Пәйгамбәр салләһу Хакыйкый мөселман. Нинди мөселман? Хак мөселман ул әйе, үзе өчен генә түгел, башкалар өчен дә кайгырган. Үзенең гамәле өчен генә түгел, башкаларның гамәле өчен дә кайгырган. Әйе, үзе, үзен генә җәннәткә кертүче түгел, бөтен кешеләрне дә җәннәткә кертүче. Хәтта инде синең алда бөтенләй түбән дәрәҗәгә төшеп йөргән кеше өчен дә кайгырырга тиеш. Без кайвакытта күрәбез аны, бичлар дип әйтәбез бит, шулай бит. Алар чыннан да кайберләре инде кешелек сыйфатларын да югалтып киләләр. Әй, хәтта аларга да без үзебезнең йомшак сүзебезне ирештерергә тиештер. Бәлкем, шуны көтеп йөри торгандыр бездән. Әй, бәлкем, 100 тапкыр әйтсәң дә ул аны кабул итмәскә. Бөтенләй, әмма без һәрбер кеше өчен дә тырышырга тиешбез, һәрбер кеше, кеше дә җәннәткә керергә хаклы. Хаклы. Шуны белергә тиешбездер. Шуңа күрә кешеләр өчен, башкалар өчен, әлбәттә, без үзебезнең тырышлыгыбызны күрсәтергә тиеш, җәмәгать. Чөнки без беләбез, кайбер кешеләргә әйтелә ки, бер терсәк, бер адым гына кала җәннәткә керергә. Әмма соңгы бер гамәле белән җәһәннәмгә китә. Әйе, кайбер кеше җәннәттән шулай ерак сыман тоела. Әмма соңгы бер гамәле белән җәннәткә керә. Тегесе җәһәннәмгә китәргә мөмкин. Чөнки менә монда да бит әйтте. Мин әле әйтеп бетермәгәнем, шулай бит. Әйтелде. Һәм инде менә хәзер теге хәдисне бәян итеп бетерәм. Һәм инде шушы сүзләрне әйткәннән соң, озак та тормадылар, болар икесе дә, бу ике кеше дә дөньядан киттеләр. Дөньядан киттеләр һәм инде Аллаһ Тәгалә каршына хисапка килеп бастылар. Һәм инде шул вакытта Аллаһ Тәгалә теге диндар булган кешедән сорады. Син каян белдең? Син каян белдең минем бу кешенең гөнаһларын гафу итмәгәнен? Син каян белдең мин бу кешене җәннәткә кертмәгәнне? Дип Аллаһ Тәгалә теге кешегә сорау бирде. Һәм инде шуннан соң әйе, теге гөнаһ кылып яшәгән кешегә әйтте, минем рәхмәтем белән җәннәткә кер, ә син диндә йөргән кешегә җәһәннәмгә кер, диде. Аңлашылды? Аңлашылды. Бу турыда мин искәрттем, шулай бит? Әйе. Берсе инде гөнаһ кылып яшәгән булса да, чөнки Аллаһның рәхмәте, мин аның турында әйттем, шулай бит, Аллаһның рәхмәте белән керәбез. Минем рәхмәтем белән җәннәткә кер, диде хәтта теге кешегә. Гөнаһ кылып яшәгән булса да. Әмма инде тегесе мин җәннәтле булам. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә юлында гамәл гыйбадәт кылып яшәдем, дип соңгы сүзе белән кая китте? Җәһәннәмгә китте. Аллаһ Тәгалә кулында җәмәгать. Без беребез дә белмибез. Аның өчен тырышырга кирәк. Аның өчен тырышырга кирәк һәм инде аның өчен үзебезне дә гөнаһ гамәлләрдән саклыйк һәм башка кешеләрнең дә гамәлләренә зыян китермик. Зыян китермик. Бу турыда тагын бер әйтеп китәрмен, иншаллаһ. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنك هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء. Инде җәмәгать әйтеп үттем, шулай бит. Әлбәттә, инде мөселман кешесе ул шундый кеше, ул үзенең гамәлен дә саклый һәм үзенең мөселман кардәшенең дә гамәлен саклый, аның өчен кайгыра. Аның өчен кайгыра. Әгәр дә инде кеше мәчеткә килеп тә, әйе, үзе турында гына уйласа, үзе үзенең намазы турында гына уйласа, үзенең намазлыгына, намазның кабаллыгына турында гына уйласа, ул дөрес булмый. Без аны әйтеп үттек яңа гына, шулай бит, мөселман кешесе ул шундый кеше, ул үзенә теләгәнне башкаларга да теләмичә хакыйкый мөселман булмый дип. Әйе, шуңа күрә дә менә мәчетләргә килгәндә карагыз бәләкәй генә. Әйе, кемнәр янына басканыгызны, кемнәр белән торганыгызны, олы кеше янында торасыңмы, әзрәк хәтерләгез, белегез, чөнки безнең мәзхәбебез дә бар. Шушы мәзхәб кануннарына туры китерергә тырышыгыз. Башка мәзхәбтә булсагыз дагын, башкаларны хөрмәт итәргә кирәк, чөнки монда өстенлек бирелгән Әбү Хәнифә мәзхәбендә һәм инде безнең Татарстан Диния нәзарәтенең барлык мәчетләрендә дә гамәл, гыйбадәтләр Әбү Хәнифә мәзхәбе буенча башкарыла. Шул ук менә аякларыгызны җырганда да хәтта, әйе, хәдисләре бар аның. Әмма инде бу безнең мәзхәбтә аяклар, аяк бармаклары бер-берсенә түгел, ә иң өсләре иң өстенә терәлергә тиеш. Сез аны беләсез. Иң өсләре терәлә. Аяк бармаклары түгел. Алайса килеп басабыз да аякларны җырабыз. Ә синең кырыеңдагы торган кеше ул башка мәзхәбтә һәм аңа ул читенлек бирә. Шуңа күрә менә хөрмәт итегез. Әгәр дә сез башка мәзхәбтә икән, ә инде килегез, матур итеп басыгыз, башка кешеләрнең намазына комаучау китермәгез, бигрәк тә олы кешеләрнең. Чөнки син инде аның аяк бармаклары белән бармакларын кармалап тора торган буласың икән, ышкыштырып, аның намазы намаз булмый, чөнки ул аңа күнекмәгән. Шуңа күрә дә менә бу мәсьәләләр, алар, җәмәгать, бик вак мәсьәләләр шикелле, әмма менә шушы бердәмлек, татулык, аңлашу, бер-береңә хөрмәт итү менә шушыннан җыела. Шуңа күрә дә мәзхәбләр бар. Шушы мәзхәб кануннарында инде бер-беребезгә, бер-беребезне хөрмәт итеп яшәргә өйрәник. Өйрәник. Килдек икән, әгәр дә монда 100 кеше бер төсле баса икән, килеп ике кеше бер бүтән төрле баса икән, бу инде, җәмәгать, хикмәт түгел. Бу хикмәт түгел. Бәлкем үзенең тәкъвалыгын күрсәтергә тели торгандыр. Әйе, мин барыбер үземчә эшлим дип. Әмма бу тәкъва, тәкъвалык түгел, менә бу, менә мин бая гына сөйләгән бер тәкәбберлеккә дә китерергә мөмкин. Чөнки мөселман кешесе ул, ул бик сизгер кеше. Теге ни шикелле. Флюгер шикелле, ул каян нәрсәкәй искәнне, кая ничек нәрсә иткәнне бөтенесен дә белеп, карап торырга тиеш. Кем янына басканын, кем янына килгәнен, әйе, һәм инде, әлбәттә инде, шушы җирлектә булган мөселман кардәшләрне гореф-гадәтләрен хәтта белергә тиеш. Бу турыда динебездә дә әйтелгән. Хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә һәм сахабәләр дә инде әмирләрне билгеләгәндә, башка җирләргә әмирләр җибәргәндә аларга әйтә торган булганнар. Аларның гамәлләрен, аларның гореф-гадәтләрен хисапка алырга, хисапка алырга. Бу инде дингә зарар китерергә тиеш түгелдер. Әй, аларның телләрен, аларның сөйләмнәрен, аларның диалектларын белергә, аларның яраткан әйберләрен, аларның яратмаган әйберләрен белергә куша торган булган. Өйрәнеп китәргә һәм аларны искә, искә алырга кушыла торган булган. Шуңа күрә дә безгә дә, әлхәмдүлилләһ, менә бу әйберләрне искәрсәк, иншаллаһ, Алла араларыбызда булган кечкенә генә булган аңлашылмаучылыклар да китәчәк һәм инде без бер зур бер фетнәдән китәчәкбез. Чөнки шушындый булган сөннәттә булган, мөстәхәб булган гамәлләрдә без кайбер вакытта бик күп низагларга кереп, аннан соң инде зур фетнәләр дә чыгарабыз. Менә бу аңлашу, бер-береңә хөрмәт итү һәрвакытта яшәргә тиеш. Инша Аллаһ, Аллаһ Тәгалә шуны безләргә насыйплар да әйләсә иде, җәмәгать. Инде Аллаһ Тәгалә юлында хикмәт белән гамәлләребезне үтәргә һәм хикмәт белән бер-беребезгә бер-беребезгә карата мөнәсәбәттә булырга Аллаһ үзе насыйп итсен, илләребезне, көннәребезне имин, бәрәкәтле, тыныч кылса иде. Бәрәкаллаһу лана ва лакум фил Куръанил газим ва нафагъна ва ийякум бил аяти ва зикрил хаким. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لي ولي وليدي والمؤمنين ما يقوم الحساب ربنا اتمم لنا نورا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ربنا إننا أمنا واغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب هب لي حكما والحقني بالصالحين آمين وقم الصلاة.